Хәерле көн, исәнмесез балалар? Бүгенге темабыз йорт хайваннары. Дусларым, карагыз әле. Рәсемдә нинди хайваннар күрәсез? Әйе, үрдәкләр, песи, эт, тавыклар, шибиләр, дөрес. Тагын атлар, сыер, дуңгыз да бар. Бик дөрес. Булар барысы йорт хайваннары. Кайда яши икән алар? Авылда яши. Әби бабайларга авылга кайтабызмы? Әйдәгез, поездга утырып барабыз. Кулларны әзерләдек, киттек. Алга таба барабыз. Тук-так-так, тук-так-так. Гөрләп чаба паровоз. Юл тап-тап, юл тап-тап. Ак төтен артта кала. Пых-пых-пых, пых-пых-пых. Свисток яңгырап китә. Ту-ту, ту-ту. Станцияга килеп җиттек. Шың-шың-шың, шың-шың-шың. Зур паровоз арыды. Уф, уф, уф. Менә килеп тә җиттек балалар. Ишетәсезме? Бак-бак-бак, кыйгак-кыйгак, тавыш бирә каз-үрдәк. Кош-кортлар һәм җәнлекләр бик кызык сөйләшәләр. Эт өрә болай, һау-һау-һау. Песи мияулый, мияу-мияу-мияу. Кәҗә мәкәрҗә, мики-ки. Ихахай дип ат кешни. Мяу-мяу-мяу, мики-ки. Ихахай һау-һау. Мяу-мяу-мяу, мики-ки. Ихахай һау-һау. Авылда, әби йортында шундый рәхәт йоклаулары, тыныч, йомшак урыннары. Ләкин иртүк нәрсә кычкырып уята безне? Йокларга бирми. Әйе, әтәшкәй. Әйдәгез балалар, әтәш турында җыр өйрәнәбез. Башта сүзләрен әйтеп чыгыйк. Аның өчен безгә куллар кирәк булачак. Кыска авазларды шәбәклибез, озыннарын аякларга бәрәбез. Иртән иртүк кем тора? Әтәшкәй, әтәшкәй. Канат кагып кычкыра. Әтәшкәй, әтәшкәй. Иртән иртүк кем тора? Әтәшкәй, әтәшкәй. Ул кояшны уята. Әтәшкәй, әтәшкәй. Хәзер әйдәгез җырлап карыйк. Иртән иртүк кем тора? Әтәшкәй, әтәшкәй. Канат кагып кычкыра. Әтәшкәй, әтәшкәй. Иртән иртүк кем тора? Әтәшкәй, әтәшкәй. Ул кояшны уята. Әтәшкәй, әтәшкәй. Әфәрин балалар, булдырдыгыз, бик матур җырладыгыз. Бу ике дусны беләсезме? Нәрсә?
Дус түгел дейсезме? Әйе шул. Эт белән мәче бик дус түгелләр. Кай вакыт әти-әниләрегез, абый-сеңлеләрегез белән талашып китсәгез, эт белән мәче кебексез дип әйтмиләрме сезгә? Әйдәгез, эт белән мәче турында да җыр җырлыйбыз. Эт ничек итеп өрә безнең? Калын, кыска тавыш белән «Хау, хау» дип өрә. Ә песикәй безнең йомшак, нечкә һәм сузыбрак тавыш белән «Мияу, мияу». Әйдәгез, шулай ук куллар чабып, башта сүзләрен өйрәнәбез. Кара борын дускайым, хау, хау, хау. Күрәм аны көн сайын, хау, хау, хау. Минем белән уйный ул, хау, хау, хау. Исеме дә Акбай шул, хау, хау, хау. Ә хәзер җырлап карыйбыз. Кара борын дускайым, хау, хау, хау. Күрәм аны көн сайын, хау, хау, хау. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Минем белән уйный ул, хау, хау, хау. Исеме дә Акбай шул, хау, хау, хау. И сузып ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Ә хәзер йомшак кай турында җыр. Мияу, мияу, мияулап, песи килде сөт сорап. Мияу, мияу, мияу ди, сөт бир диеп, мияулый. Ә хәзер көйгә салып җырлап карыйбыз. Мияу, мияу, мияулап, песи килде сөт сорап. Мияу, мияу, мияу ди, сөт бир диеп, мияулый. Мияу, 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 мяу. Булдырдыгыз балалар. Карагыз әле, еракта, болында ат чабып йөри. Нинди тавыш чыгара ул? Әйдәгез әле, телләрне аңкауга бәреп карыйк әле. Булдырдыгыз. Ат турында да җыр бар. Өйрәнәбезме? Кулларны әзерләдек. Минем атым тиз чаба, яшел болынга таба. Эй чаба, яшел болынга таба. Минем атым тиз чаба, яшел болынга таба. Эй чаба, яшел болынга таба. Эй чаба, яшел болынга таба. Ошадымы сезгә бүгенге җырлар? Ә хәзер йорт хайваннары турында әкият.
Бер әбинең ике әтәше булган. Берсе ак, икенчесе кара икән. Ул аларның икесен дә бер тигез ярата икән. Ак әтәшкә әби Чукмар дип кушкан, карасын Тукмар дип атаган. Чукмар чукырга бик оста, ә Тукмар бик оста тукый икән. Җимне миңа азрак бирдең. Ник минем өлешемә кердең? Әби, карале! Тукмарың тукмый, башымны күгәртеп бетерде. Башымны карале, әби. Чукмарың чукып бетерде. Ой, буларны нишләтим икән? Әби аларның әләкләүләреннән туйган, Тукмарны култыгына кыстырган да каядыр күтәреп киткән. Ялгыз калгач, Чукмарга бик күңелсез булган. Аның күңеле тулган. Тукмарны алып кайтсана. Инде бер дә сугышмас идек. Ярый. Алып кайтсам кайтыйм. Әгәр тагын сугыша торган булсагыз, ул вакытта да берегезне бөтенләй юк итәм. Алып китә ахры мине. Син минем якын дустым, мин синең дустың. Мин синең якын дустым, син минем дустың. Яхшы һәр вакыт янда булганы дусның. Яхшы һәр вакыт янда булганы дусның. Бүгенгә шул балалар. Сау булыгыз.